Сәлам малайлар һәм кызлар. Атна үткәнен сизмидә калдык. Студентларның сессия, эш кешеләренең эш мәшәкатьләре, артистларның үз тормышы, үз иҗат процесслары. Кемнәрдер ял итә, кемнәрдер җәйне 100% кулланып калырга ашыга. Татар музыкаль авангард программасы һәр йолдызның кайда, кем белән ни эшләгәнен тикшереп, сезгә җиткереп тора. Узакка сузмыйк, киттек. Бу программада Ландыш Нимаҗанова җәйге ялларын авылда уздыра. Гөлназ Сафарованың улы тәпи йөри башлаган. Казан егетләре Сахалинда сугышып кайтканнар һәм Мәскәү егете Илдар Усмановтан ТМТV каналында яңа программа. Гадәттәгечә җырчыларның интернеттагы виртуаль дөньясына сәяхәт итәрбез. Шулай ук Айрат Сафиннан яңа клип трейлеры. Татар музыкаль авангард премиясе, ә кунакта Эльмира Нәгыймова. Ландыш Нимаҗанова җәйге ялга чыкканнан бирле авылда икән. Балтач районында ял итә җырчы кызыбыз. Авылга ял итәргә кайтсаң да эшләми ятып булмый. Җәй көне бигрәк тә бәрәңге чыбын утау, яшелчәләргә су сибү дисеңме? Ярый әле хайваннар юк. Булган булса, сыер саудан да тартынып тормас иде ул. Элегрәк авылга кайткан саен Ландышка йөкләгәннәр бу эшне. Шулай да Ландыш буш вакыт чыгу белән кызынырга, җиләккә йөрергә өлгерә икән. Аның тагы бер ияләнеп киткән авыл мөгҗизасы мунча. Чып-чын авыл мунчасы. Көн саен мунча кирип, рәхәтләнеп, әле генә кайынлыктан җыеп алган себерке белән чабынып алгач, яшисезләр килә диде җырчы безгә. Бәлки һәр вакыт сәхнәдә яшь, чибәр булуның да сире шулай еш мунча күрүдәдер. Гөлназ Сафарованың да улына 10 ай тулган икән инде. Һәм иң гаҗәбе шул ук көнне 21 июньдә тәпи йөреп тә киткән кичкенә Айдан Мухин. Хәтерләсәгез, кайбер мәсьәләләр мәгълүмат чаралары Гөлназның улы 6 айдан йөри башлаган дип язган иделәр. Бу чын ялган. Гөлназның үзе белән күрешеп сөйләштем. Малай гиперактив икән, өйдә җитешмәгән җире юк. Бу гаҗәпләнерлек тә түгел. Әнисенең нинди икәнен яхшы беләбез. Ә менә кемгә күбрәк ошаган дигән сорауга Гөлназ төрле кеше төрлечә әйтә диде. Шулай да Гөлназга ошатучылар күбрәк икән. Булай дигәч үзе дә елмаеп куйды. Димәк, еллар үткәч, Айдан исемле танылган алып баручы, шоумен барлыкка килсә, аны Гөлназ Сафарованың улы дип белерсез. Артур Марат Айдар. Казан егетләре группасы солистларының исемнәрен яхшы беләбез. Егетләрнең җәйге гастроль графигы бик тыгыз икән. Татарстан шәһәрләрен, авылларын кыш айларында йөреп чыксалар, җәй җитү белән аларның Россия буенча турне башлана. Казакстан, Беларусь кебек күрше илләргә дә чыгарга өлгергәннәр. Соңгы булып кайткан Сахалин шәһәрендә егетләр белән күңелсез инцидент та булырга өлгергән. Концертның уңышлыгына тәмамлагач, җирле ресторанга кирип чыгарга булган җырчылар. Шулай матур гына утырганда
күрше өстәлдәге таныш булмаган ресторан кунаклары Айдарга бәйләнә башлаганнар. Егетләр сәбәбен дә аңламыйча сүзне матур юнәлешкә күчерергә җыенганда, шул ук өстәлдән икенчесе йөгереп килеп, егетләргә каршы кул күтәрә башлаган. 15 минуттан артык дәвам иткән потасовка нәтиҗәсе йыртылган күлмәкләр, ресторанга шактый күләмдә штраф һәм Сахалиннан шундый матур маҗаралы хатирәләр. Минем дә ялкыным, кемнәрнедер әле җылытты. Җылытсын, яндырсын. Безнең мәхәббәткә дәва юк, саргая ул туңа тәннәре. Алладым мәхәббәт сүнгән, күзләр җиткән. TMTV каналында узган якшәмбедә яңа программа старт алды. Исәр кино дип аталучы тапшыруның авторы һәм алып баручысы Илдар Усманов исемле егет. Тумышы белән Иркутск шәһәреннән, бүгенге көндә Мәскәү шәһәрендә яши, программаны да Мәскәүдән үзе төшереп безгә җибәрә. Интернетта популяр булган Плюс 500 программасын хәтерлисездер. Исәр кино да шул программа аналогиясында эшләнгән. Программа YouTube'та эзләп тапкан кызык видеоларга оригиналь рәвештә өстәлгән комментарийлардан һәм этюдлардан тора. 1000 тапкыр сөйләгәнче, 1 тапкыр карау җитә. Һәр якшәмбе һәм чәршәмбе көнендә кичке сагат 10-да TMTV каналында карарга онытма. Беренче чыгарылышны TMTV каналының контакттагы группасында да табырга була. Сәлам, мин Илдар Усманов. Пока. ВКонтакте социаль челтәрендә шәхси страничкалардан тыш һәрбер җырчының диярлек фанатлары төзегән группалары да бар. Бүген шуларга кечкенә генә экскурс ясарбыз. Беренче группа Моң Чишмәсе Эльмира Нәгыймова дип атала. Бүгенге көндә 1200-дән артык кеше бар. Беренче битендә үк җырчының кайсы җыры кемгә күбрәк ошавын билгеләүче сораштыру тора. Аннан тыш җырчының официаль группасы да бар икән. Монысында администраторлар исемлегендә Эльмира үзе дә бар. Салават үзе контактта булмаса да, аңа багышланган группа актив эшләп килә. Монда аның җыр текстларын 90-нчы елларның сирәк видео фрагментларын, яшь чагындагы фотографияларын карап була. Группада 5000-нән артык катнашучы. Иркәнең туена бары якыннары гына җыелачак дигән идек. Димәк, туй фотографияларында күрү шик астында. Бәлки аларны җырчының группасында күреп булыр. Тик кайсысында? Җырчының иҗатына багышланган группаларның күплеге фанатларны бераз бутарга мөмкин. Раяз Фасыйховның группасында ниләр барлыгын күрә алмадым. Чөнки ул ябык. Керер өчен заявка бирергә туры киләчәк. Ләйсән Гимаеваның үз группасы да тормыш иптәше Булат Байрамов белән уртак группасы да бар. Икесендә дә аларның сәхнә чыгышлары, клиплары, фотографиялары урын алган. Ә Ләйсән үзе нигәдер иң текә татар яшьләре группасын рекламалый. Кайнар хисләр өстәүче эссе төркеме. Эсселәрнең иҗаты белән кызыксынсаң, бу группага сугылып чыксаң да була. Калган группаларны алдагы программаларда карап чыгарбыз. Ә син TMTV каналының группасына керергә онытма. Анда татар музыкаль авангард премиясе турында да тулырак мәгълүмат бар. Татар музыкаль авангард премиясе. Үткән тапшыруда без татар яшьләре музыкаль премиясе турында игълан иткән идек. Премияда җиңүчеләрне бар тик сез генә билгели аласыз. Ел ахырында эстрадабызның сез сайлаган иң-иңнәре билгеле булачак. Шулай итеп, узган атнада иң яхшы ир-ат җырчы номинациясе һәм 4 номинант тәкъдим ителде. Алар Мөнир Рахмаев, Элинар Сайфиев, Салават Минниханов һәм DJ Разик. Алар өчен тавыш бирү дәвам итә. Бу атнадагы номинация иң яхшы хатын-кыз җырчы. Безнең номинантлар: Ландыш Нигъмәтҗанова, Мәликә, Олина Баширова, Вероника Кузнецова, Шаktırmadım, tındırma
Номинантлар үшін тавыш бересігіз келсе, 1131 номерына ТМА сөзі білән башлап, жыршының номерін yazып, SMS жіберегіз. Исігізге түшірем тавышларығызны атна бойы SMS аша қабул итәбіз. Қаратнада яңа номинация белән таныштырып барачакбыз. Премия буенча сорауларыгызны безнең сайтта һәм ВКонтакте группасында бирә аласыз. Чын татар музыкаль премиясын бергә оештырыйк. Татар музыкаль авангард Қаратнада яңа клип трейлерлары белән шокландыруны дәвам итә. Узган программада DJ Радикның Айрат Сафин исемле егетне үз канаты астына алып, клип төшереп ятканнары хакында сөйләгән идек инде. Ниһаять, әлеге клипның трейлеры да әзер, һәм ул безнең кулларда. Самое сложное – это недосыпание, и я боюсь за то, что в некоторых местах это заметно. Тогда мы готовы к старту. Маша, привет! Полярничек, я же... Мне одно время показалось, что мы поставили на уши все село. Все показывали пальцем, все шептались. Покосим траву заодно. Прибрать его, что ли? Вроде все отлично, вот четвертый день съемок, все уставшие, запаренные. Поехали! Замок сломался. Колеса разлетели в разные стороны, открылся багажник, двери. Весело.
там комары голодные. Для них был настоящий праздник, когда приехал съемочная группа, состоящая из 10 человек. Это для них пир был. Разволновался перед камерой. Возвращаемся, стоп, снято. Әйтергә кирәк, клип бюджет ягыннан бик кыйммәт булганга ошап тора. Клип төшерүнең моңа кадәр татарлар кулланмаган алымнары белән эшләнгән, яхшы сюжет өчен машиналар җимереп төшерелгән клиптан ни көтәргә? Тиздән белербез. Эстрадага яңа гына килеп керсә дә, бер ел эчендә 2 клип төшереп, бер альбом чыгарган кызыбызның исеме Эльмира Нәгыймова. Тумышы белән Менделеевск районыннан. Нык адымнар белән көннән-көн яңа үрләр яулый һәм бүген ул бездә кунакта. Әйе, дуслар, кунакта безнең бүген Эльмира Нәгыймова. Эльмира, привет! Сәлем! Эльмира, күптән түгел әле сессияларыңны ябып, дипломированный специалист булгансың дигән хәбәр килде безгә. Дөресме бу сүз? Әйе, мин хәзер артист хоры ансамбле. Димәк, хәзер син үз профессияң буенча эш итәсең. Әйе. Ничә ел укуга багышландың син? 4 ел татар халык бүлегендә музыкаль, Казан музыка коллеҗендә укыдым. Ниндирәк билгеләр алырга туры килде инде Нәгыймовага? 3 ел мин кызыл дипломга бара идем, ләкин 4нче елны гастрольләргә чыгып китеп, мин инде 5ледән 4ләргә әзгән төштем, ләкин эшләре юк. Эшләре гомумән юк алайсаймы? Әйе. Демәк, алайса син комсомолка, шибәр кыз һәм 5-4легә укучы студентка дип хәзер әйтеп була, әйме? Эльмира, менә иҗатың турында да сораулар бар. Беренчесе, әлбәттә, кагыла яңа альбомыңа. Күптән түгел чыкты әлеге альбом. Ниһаять минем инде беренче альбомым чыкты. Инде ул альбомымда минем 18 җыр, 18 җырның бер 16-сы үземнеке. Үзең язган. Үзем язган, әйе. Бик Ә менә- ялланды минем менә шулай үземнең альбомымны чыгарырга. Узак бардыңмы? Әлеге язу процессы, дискны чыгару процессы, шушы тормыш иҗатың күпмегә дәвам итте? Ел ярым. Ел ярым. Дискны чыгарыр өчен, әйе, альбомны чыгарыр өчен. Әлеге дискка син шушы ел ярым эчендә язылган җырлар гына керттеңме, әллә исә элегрәк язган җырларында урын алдымы? Ел ярым эчендә язылган җырларны гына кертем, әмма дә ләкин минем җырларым бик күп. Алар кермәде инде альбомга. Икенче альбомны кайчан көтәргә? Икенче альбомны инде икенче елга ала бирсен. Димәк, синең әлегә көндә 2 клибы, Әйе. бер альбомың бар, әйме? Молодец! Эльмира, иҗатың турында күп ишетергә, күп укырга, ВКонтакта үзеңә сораулар биреп, җавап алырга була. Үзең дә күп кенә язып торасың. Без бераз нейтраль темаларга сөйләшеп алыйк әле. Кино, фильмнар белән үзең кызыксынасыңмы? Һәм гомумән менә берәр татар фильмы төшерәсе булсалар, үзеңне ниндирәк рольдә күрәсең? Әлбәттә, киноларны карарга яратам. Инде татар фильмы сон төшерсәләр, әлбәттә төп рольдә катнашыр идем. Ниндирәк жанрда булыр иде әлеге фильм? Икенчесенә дә катнаша алам. Юк, гомумән мин сине күрәм шундый бер комедия, мәхәббәт турындагы комедия ролендә. Син риза булыр идеңме мәхәббәт турындагы комедияда төп рольләрне башкарырга? Комедиядамы? Әллә син үзеңне берәр боевиктагы төп геройның йөргән кызы булып уйнар идеңме? Уйнар идем. Менә үзеңне көчле хатын-кыз, сугышчы хатын-кыз ролендә күрәсеңме? Зена Королева Воинов кебек, Лара Крафт кебек. Күрәм, әлбәттә. Әле сез мине белмисез, мин андый рольдә дә уйный алам. Димәк, әле безнең алдагы көннәрдә Эльмира Нәгыймова башкаруындагы кинофильмда дөнья күрергә мөмкин алайса. Алла бирсә. Эльмира, синең үзеңнең шөгыльләрең бармы? Берәр менә җырдан тыш, хәзер инде укудан тыш, ниндидер бер яратып эшли торган, шөгыльләнә торган шөгылең бармы?
Мен авылга кайткач, үземнең баянымны тотам да, көйләр уйный башлыйм. Төрле көйләр. Син баянда язасың моны көйләрне. Әйе. Күз алдына китерегез, хөрмәтле дуслар, Эльмира Нагыймова зур гына баянын тотып, матур итеп уйнап утыра. Бу минемчә сиңа туры килми синең амплуага. Сине максимум дигәндә Мин кешегә күрсәтмим. рояльдә күрәм мин. Ә үзең син баян классын бетердең. Ну, музыкаль мәктәбендә укыдым баянга да. Баян классына менә Казан музыка клетендә инде фортепианода да уйнадым. Менә шибәр кызлар зур машиналар ярата дигән шундый теория бар. Эльмира Нагыймова ярата микән машиналар? Машиналарны яратмыйм. Ә машиналарны? Машиналарны яратам. Үзеңнең права бармы соң? Юк. Әлегә юк. Ну, Алырга исәпләр бар, әйме? Укыйсыңмы әле син аны? укыйм. Права алырга. Ничә айдан аласың? 5. 5 айдан соң аласың. Эльмир, беренче машинаң итеп нинди марканы күрәсең? Беренче машина инде, әлбәттә. ВАЗ. Юк инде, мин алсам автомат аласым килә, чөнки мин яратмыйм. Күчерергә. Ә нинди машинасың? Чит ил машинасы. Шитил Mazda. Mazda. Mazdaдан башкасын килә. Алла берсе. Ә нинди төсен яратасың? Кара. Кара төстәге Mazda'да Эльмира Нагыймова Казан урамнары буенча йөри. Эльмира, машиналар турында сөйләштек. Машиналар инде ул күбрәк ир-атлар темасы. Минем сорысы килә синнән кулинария темасы турында. Бүгенге көндә шундый тенденция китте. Күп кенә кызлар ашырга, пешерергә өйрәнмиләр, пешерә белмиләр. Син пешерә беләсеңме үзең? Пешерә беләм. Үзеңнең яратып пешерә торган, аеруча тәмле чыга торган бер ризыгың бармы? Мин пешерергә яратам манты, бәлеш һәм шпышмак. Бу татар ризыклары инде, әйме? Кыстыбыйлар. Берәр итальянский кухнядан юкмы? Әйберләрне мин пешерә алам. Теге интернетка кирип рецептларын карасаң, анда бөтен әйберне пешерергә була. Шуңа күрә спагеттилар, анда әйберләр соуслар, анда сырный соуслар, шундый әйберләрне пешерәм мин. Демәк, Эльмира Нагыймова әле кияүгә чыга калса, уста хуҗабикә дә булачак, шулай бит? Алла берсе. Менә инде хәзер кияүгә чыгу темасын кузгатканнан соң менә шундый сорау туа миндә. Әгәр дә Эльмира Нагыймованы тәэмин итә алырлык бай ир егет килеп чыкса, кияүгә алса, Эльмира Нагыймовага җырлаудан тукта дип әйтсә, син җырлаудан туктап, үзеңне иреңә генә багышлый алыр идеңме? Юк. Димәк, ничек кенә карама, барыбер җыр үзенекен итә, җыр үзенә тарта. Миңа андый ир егет кирәкми. Миңа юлымны киртә куя торган, минем талантыма киртә куя торган егет миңа сразу әйтәм, кирәкми андый миңа. Ә синең егетең үзе дә артист булуы мөмкинме? Менә Була. күп кенә гаилә дуэтлары беләбез бит без. Шуның кебек Эльмира Нагыймова да гаилә дуэты булып Берсе, шулай булачак. Шулай булачакмы инде? Син моны беләсең. Мин беләм. Сәбәбе нидә? Әйтмим пока. Сер Сер булып калсын. Эльмира, син әлегә үзеңнең имиджыңда ниндидер бер кардинал үзгәрешләр белән сәхнәгә чыкканың юк. Әйе, син прическаларны үзгәртәсең, киемнәреңне үзгәртәсең, ләкин менә кардинал үзгәреш күргән юк. Бәлки алдагы елларда без Эльмира Нагыймованы милированный чәчләр белән, кызыл чәч белән, кожаный курткадан күрә алырбыз микән, юкмы икән? Син шушы стилендә калачаксың. Ну, әлегә шул стильдә калам, чөнки мин чәчемне буятырга җыенмыйм. Демәк, син Базарга җыенмыйм. экспериментлардан куркасың булып чыга. Экспериментлардан мин куркмыйм. Мин просто теләмим. Имиджга килгәндә, ярый, экспериментлар теләм дидең, бәлки иҗатыңда ниндидер экспериментлар булар. Бәлки син транс юнәлешендә язган җырларың, рок, рэп юнәлешендә язган җырларың булар. Ансы мөмкин. Буларга мөмкин андай. Менә бүгенге көндә дуэт буларак берәр яшь коллектив белән яздырылган җырың юкмы? Яшь коллектив минем 5 дуэтым бар. Ришат Фазли Әхмәтов белән, Илдар Әхмәтов белән, Эльмира Сөләйманова белән, Диләрә Иләлетдинова белән. Демәк, шул Мурат Гайсин. үзегезнең жанрда эшләнгән җырлар. Менә бәлки рэп төркеме белән яздырылган. Теләгем бар иде, бер рэпер миңа теләк Тәкъдим иткән иде. Иде мин рэп әсин теге җырларсың дип. Мин уйладым да, әз генә пока не уйланып торам әле. Ясарга микән, юкмы? Бәлки яңа альбомда бәлеге трекны күрербез дә. Эльмира, син йорт хайваннарын яратасыңмы? Үзеңдә берәр бүгенге көндә песи, эт, куян. Яратам. Хайваннарны яратам. Кем өеңдә юкмы берәр? Идея юк шул. Пси яратам. Менә сиңа кем нәрсә бүләк итсәләр, син шатланыр идең. Бәлки кобра еланы бүләк итәләр, ташбака. Уйлам сразу күрсәм. Кемне бүләк итсеннәр иде сиңа? Миңа бренди шундый. Хомяк. Ты пушистый пси шундый кирәк.
иде. Илмира, мен сеңа программаға шақырғанда, шалтыраттым да, сен айттың, мен әлі ауылда дедің. Демек, сен әлі ауылдан келдің, еме? Иә, ауылдан ғана. Программадасың қоя барасың? Кері ауылыма қайтып кетем. Кері ауылға, демек, сен жеге ялларны ауылда оздырасың болып шыға, еме? Не ішләп бітті боласың ол ауылда шоң қадар? Ауылда іш бітмеген бетім бұл. Сыйыр сауасың? Yok, біздің сыйыры yok. Біз квартирада тұрабыз. Біздің ауылы етугіл. Әмі де ләкин іш көп. Жилек жию қазір бүгінгі күннен іш санама, құрметті достар. Бары бір варенье ясырға керек анна. Мені сыйларсың болсын? Сыйлармын. Программаға шақырғанға көре. Сыйлармын. Эльмира, программаға келгенің үшін сеңа бик зор рахмет. Мен сеңа қазір шешек берер едім, шешегім жоқ. Ләкин программадан соң обязательно берермін. Әліге біздің шундай традиция бар, еме? Әрбір келген қонақның біз бірер матуры жырын қоябыз эфир ақырында. Шуңа көрә сенің дә жырын қарап кетсек, бик тә шәп булыр иде. Ярар. Шуның белән шул ТМА программасы ахырына да якынлашты. Алдағы атнада тагы да кызыграк яңалыклар, якты җырчылар һәм күтәренке кәеф көтегез бездән. Исемем диджей Вас, киләсе очрашуларга кадәр. Пока.